Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Жолда толпанларга каршы эшкәртүү тамамлана, ул кайда башкарыла? Температура үзгәрү сәбәпле зыян күргәннәр жолда җимеш агачларын тергезү буенча коткару операциясы үткәрелде. Йоршолда шәһәрнең төп яшел массивларында толпанларга каршы эшкәртүү тамамлана. Бу парклар, скверлар, зиратлар һәм халык күпләп була торган башка урыннар. Акарицид эшкәртүү махсус аппаратура кулланып, уңай һава торышы булганда гына үткәрелә. Ул эреме белән өслекне тигез каплауны тәэмин итә. Теманы хезмәттәшем дәвам итә. Дезинфекторлар Кереселидзе һәм энтузиастлар бульварында толпанларга каршы эшкәртүү үткәрделәр. Соңгы нокта майданның урман массивы. Белгечләр бер юлы мөмкин кадәр күбрәк урыннарны кылычлау өчен бригадалар булып эшлиләр. Без инде ел сайын шушы эшне башкарабыз. Елдан ел килгән шушы клещевайны һәр вакытта да апрель азагыннан май азагына хәтле тырышабыз инде эшләргә. Беренче очракта инде кайда күбрәк кешеләр җыела, парк культура кайда кеше жалита, шул тешләрне беренче эшкәртергә тырышабыз. Дезинфекторлар уңай һава торышы булганда иртәдән үк эшли, шул вакытта гына акрацид эшкәртүү эше нәтиҗәлерәк булачак. Белгечләр һава торышын берничә көн алдан карыйлар. Дезинфекторлар әйтүенчә, температура 3 градуска җиткәч толпаннар уяна, ә менә 10 градуста активлаша. Ләкин быел май ае салкын һәм хәтта кар кыраулар кебек сюрпризлар да булды. Обработку начинаем ранней весной, как правило, в конце апреля. Но в этом году в связи с погодными условиями у нас обработка немножко задержалась. То есть мы начали в конце апреля и продолжаем сейчас. Дезинфекторлар әйтүенчә, алар өчен иң мөһиме нәтиҗә, шуңа күрә алар эшне дәвам итәр өчен һава торышын көткән. Майдан урман массивында толпанларга каршы эшкәртүү үткәрү өчен белгечләр 3 көн кирәк була ди. Алар кешеләр йөргән юлларга һәм сукмакларга аерым игътибар биргән. Толпаннан агулауны алып барабыз. Жылы һавада яңгыр булмаска тиеш, җил булмаска тиеш. Ясайбыз инде җил уңаена барабыз. Мы делаем вдоль дорожек, где тропинки есть в лесу, вдоль них мы делаем обработку до 3-4 метров. Например, троянка, и мы туда делаем. Вешается объявление, что сегодня проведена такого-то числа, проведена обработка. Акарацид эшкәртүү тәмамлангач, белгечләр берничә көнгә булса да бу урыннарда йөрүдән тыелырга киңәш итә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Температура үзгәрү сәбәпле зыян күргәннәр жолда җимеш агачларын тергезү буенча коткару операциясы үткәрелде. Сүз проспектлар, парклар һәм скверлар буйлап чәчәк отучы алмагачлар турында бара. Май аенда температураның минустан плюска кадәр тирбәлеше сәбәпле алар өшегән. Яшеллекне ничек саклап калулары турында безнең алдагы материалда сөйләрбез. Яшелләндерүчеләр аңлатканча, җимеш агачларын реанимацияләү берничә факторга бәйле, мәсәлән, агачның яше һәм аларның эшү дәрәҗәсе. Ләкин аларны коткарып була дип сөйли белгечләр. Берничә ысул бар. Шулай итеп кисәргә, тукландырырга һәм су сиптерергә кирәк. Восстановить поврежденную морозами яблоню может правильная обрезка и опрыскивание, а также подкормка биостимуляторами. Например, биостимулятором входят такие препараты, как ипин, корневин, циркон. Төрле һава торышы булганда препаратлар агачларга начар вакытны кичерергә булыша. Алар үсемлекләрнең үсешен стимуллаштыра. Бу исә тамыр системасы аша яхшырак үзләштерелә. Су сибү режимы да мөһим, ул шулай ук агачларның үсеп китүенә тәэмин итә дип билгеләп үтте белгечләр. На данный момент на проспекте Мира и Сюмбике ведется реанимирование плодовых деревьев, таких как груша, яблони. Данная работа ведется более 3 недель. Шулай ук белгечләр билгеләп үткәнчә, җимеш агачларын реанимацияләү нәтиҗәләр китергән, алма һәм груша агачлары коткарып калынган. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз.
Жырлыйлар, бийлер һәм рәсем ясыйлар шатлык яшьләр үзәгендә мөмкинлекләре шикле кешеләр өчен мин булдыра алам иҗади инициативалар фестивале узды. Сәхнәдә Вдохновение клубы әгъзалары чыгыш ясады. Чарада безнең төшерү төркеме дә булды. Үзенең җырлавы белән күз яшьләрен чыгара Регина Михидюкова турында нәкъ шулай диләр. Кызның күзләре күрми, шул ук вакытта ул яхшы ишетә. Вокал белән 20 елдан артык шөгыльләнә, әмма сәхнәгә чыкканча һаман да дулкынланам ди Регина. Музыка мәктәбен фортепиано классы буенча тәмамлаган кыз конкурс өчен махсус җыр әзерләгән. Я сегодня буду петь русскую народную песню, которая называется «На улице дождик». Я уже пою с 6 лет и до сегодняшнего дня. Вот. Но занималась я 2 недели. Вокалдан тыш фестивальдә бию үзләре иҗат иткән шигырьләрен уку һәм иҗат эшләре күргәзмәсе тәкъдим ителде. Шулай ук программада ишарәләр телендә җырлау да бар иде. Фестивальдә физик мөмкинлеге чикле 9 кеше һәм 5-6 волонтер катнаша. Бу чара узган елның ноябрендә яшьләр эшләре буенча федераль агентлыкның Росмолодежь гранты ярдәмендә башланган Вдохновение проектының уку елы нәтиҗәсен күрсәтү. В этом году мы в рамках гранта Росмолодежи реализовали инклюзивный молодежный проект, который называется так же, как и наш клуб, «Вдохновение». И этот фестиваль является финалом, завершением нашего инклюзивного проекта. Сегодня у нас выставка, где можно увидеть работы наших активистов, выполненные собственными руками. Концерт программасыннан соң Вдохновение клубы катнашучыларын бүләкләү һәм мастер-класслар көтте. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Оңайлы җәйге аяк киемнәре, демисезон итекләр һәм ярым ботинкалары ярминкә яршалда үзешендә дәвам итән Белоруссия аяк киемнәрен Муса Җәлил урамы 55Б үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча сатып алырга мөмкин. Төрле сезон өчен аяк киемнәренең зур ассортименты җылы ботинкалардан алып җәйге җиңел аяк киеменә кадәр. Обувь имеет очень красивую перфорацию и расположена по всей поверхности обуви. Спереди, сбоку, в области пятки, значит, вашим ножкам не будет жарко. Стелька анатомическая, повторяет форму стопы. Подошва выполнена из качественного каучука. Мягкая, не нагревается, дает амортизацию при ходьбе и снимает нагрузку на суставы. Күргәзмәдә ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен барлык төсләр тәкъдим ителә, иң мөһиме зур үлчәмнәрдә булуы. Она имеет с одной стороны резинку, с другой липучку. Хорошая перфорация по всей обуви позволяет ногам дышать. Подошва двухслойный полиуретан. Легкая, не нагревается и не лопается. Мужчины будут довольны. Шоулар Белоруссия аяк киеменең сыйфатын һәм уңайлылыгын бәяләргә өлгергән инде. Очень это удобно, я уже вот вторую пару, вот это 3-й год ношу. Лет смотрела именно светлые, чтобы были. Ну, я приехала специально сюда купить белорусскую обувь, потому что она мне нравится, я уже покупала. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсен Муса Җәлил проспекты 55Б үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы адресы буенча табарга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән мин булагыз. Садоводы, внимание! Только с 23 мая по 1 июня в ВЦ «Экспокама» большая распродажа саженцев. В широком ассортименте новые сорта яблони, сливы, груши, малины. Ждем вас! АО КМК «Темпо» требуется мастер, стропольщик, слесарь-ремонтник, слесарь-МСР, электрогазосварщик, тракторист, электромонтер. Телефон 20 20 20.